Сәлем дуслар. Бүген Шәһри Казан редакциясе халыкның җәйге ялларга кая барырга җыенган белергә чыкты. Бары мин пенсиядә, мин бер кайда җибәрмиләр. Авылга кайтасызмы? Авылга кайтам. Кайсы авылга кайтасыз? Мин авыл сарык инде. Кайсы районныкы үзегез? Аша районы. Biz авылга кайтабыз. Кайсы авылга кайтасыз? Багышка. Нинди районда ул? Апастова районы. Күп итеп сәлам бирегез, яме? Ярар, рәхмәт. Юлдан әле бер кайда барырга җыенмыйм. Нишләп алай? Эш бик күп. Булдыр кая бардыгыз? Былтыр Төркиягә барган идем. Әйбәт булдымы? Әйбәт булды. Мин уйлыйм Питерга барырга. Аха, беренче тапкыр барасыңмы Питерга? Питерга, беренче. Ярый, үзең кайдан буласың? Мин Башкортстаннан. Җәйге яуда без Алла бирсә Мәскәүгә барырга җыенабыз, кайтышлый Нижний Новгородка, калган көннәрен авылда, әти-әнидә бакчада. Алайса Рәсәй буенча сәяхәт була Әйе, сезнең. шулайрак. Җәйге ялга кая барырга җыенасыз, кызлар? Без уже килгәнбез. Ялга килдегез, Казанга Әйе, килдегез. әйе. Каян килдегез сез? Башкортстандан.